Biz Kırlay'da. Mına beydi. Нәқ Қазан артында бардыр бір ауыл, Қырлай диләр. Жырлағанда күй үшін тауықлары жырлай диләр. Гәрші анда туғмасам да мин біраз тұрған идім. Жерні әзмәс тұрмалап шәшкән идім, урған идім. Ул ауылның һич онытмыйм, һәр яғы урман иде. Ул бұлын яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер, бу авыл бик кичкенә. Халкының эчкән суы бик кичкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк. Күз ачып йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби чыршы нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлә бергә үсә аллы-гөлле гөлләр, гөнҗәләр. Ак, кызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр килеп киткән булып тагын да шунда чүгәләп. Бер вакыт чук итеп сайрый Худайның кошлары. Китә җаннарны кисеп ярып садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальный, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман читләре күренмидер диңгез кеби, биниһая бихисаптыр, гаскәри чыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер. Намнары, дәүләтләре, карт бабайларның моны күрсәң бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах, дисең без ник булай соң, без дә хакның бәндәсе.